Бүйік жеңүүнің 80 йыллығы уңайыннан Мөслим районы Исенсев Шишме ауылы кохарманнарына бағышлана. Бүйік ватан соғышының құтышкыш фажиғасы йыллар үту білән ераклашса да, халық йөрәгендәге яра эзе тирене ягіне. 80 йыл элек яукырында яуланган жеңүү күнін біз бүген ғырурлык белән каршы алабыз. 1418 көнлек бу кан кыйгыч сугышның һәр мизгеле халкыбыз хәтеренә кан белән язылган. Бу сугышта 11 миллионнан артык ир-егет яукырында башын салды. 16 миллионга якын кешенең тылда ачлыктан һәм ширләрдән гомере өзелде. Тол кылган хатын-кызлар, ятим үскән балалар, гомерлеккә гарип калган инвалидлар. Илебез ярым җимерек хәлдә. Бу афат безнең Мөслим районы Исенсев Шишме авылында шитләтеп үтмәде. Авылыбызның 48 батыры фронтка китте. Шуларның 22-се мәңгелеккә яукырында ятып калды. 26-сына гына исән килеш туган туфрагын күрергә насип булды. Бу видео язма Бүйік ватан сугышы корбаннары алдында баш июем, рәхмәтем белдерүем булсын. Рухлары шатланып, яктырып китсен. Оларның батырлыгы мәңгелек. Җиңү көне. Бүйік җиңү халкым хәтеренә яшь кан белән уйып язылган. 1418 көн буе ул дәһшәтле сугыш сузылган. 11 миллион һәм 400 меңләп ил югалткан батыр солдатын, 15 миллион 200 мең тылда җиңү өчен биргән үз җанын. Сугыш яралары, ачлык, ширләр, явызлыгы фашист дошманның халкым түзен, ифрат батыр булган һәм үтәгән вөҗдан кушканны. Тагын сугыш, тагын ватан дәшә, уян халкым, якла илеңне. Кирт өлешең, кулдан килгән кадәр, сакла җирең белән күгеңне. Видео язма өчен авылымның барлык бүйек ватан сугышында катнашкан батырларының да фотоларын җыеп бетереп булмады. Видеода сугыштан исән кайтканнарның һәм яукырында һәлак булган каһарманнарның списогы бирелде.